Берничә елдан бирле уздырылучы фольклор бәйрәме әнә шулай Кайбышның Галия Кайбецкая музее яныннан башланып китте. Республиканың 9 районнан һәм тирә күрше төбәкләрдән килгән гармунчылар, җырчылар һәм биючеләр Кайбышның үзәк урамнары буйлап узды. Быел аларга район башлыгы Альберт Рахматуллин, Татарстан мәдәният министры орынбасары Дамир Лутфуллин һәм Калфак оешмасы рәисе Кадрия Идрисовалар да кушылды. Алай гына да түгел, алар үзе шәннәр белән җырлады һәм биеде. Әлге бәйрәмнең тагын шунсы да игътибарга лаек. Әлеге музыкаль колонна үзәк урамнан җырлап биеп узганда, аларга башка урамнардан районда яшәүче башка милләтләр дә кушыла барды. Район кысаларында гына башланган кичке уен хәзер 10-гә якын милләт вәкилләрен бер мәйданга җыя. Татарлар гына түгел, безнең кичкенә генә Кайбыш районыбызда күп милләтле халкыбыз яши. Бездә урыслар да, чуашлар да, татарлар да. Инде аларны бергә кушып, аларның да бит инде үзләренең гырыф-гадәтләре, үзләренең уеннары сакланган. Аларны да бүген шуларны берләштереп, инде без әйтергә кирәк, һәрбер авылларыбызда шундый кичке уеннарны үткәреп килдек. Инде бүген имгаклау ясау. Кичке уеннарда егетләр һәм кызлар бер-берсе белән танышып кавышканнар, вәгъдәләр бирешкәннәр. Шуңа күрә дә кичке уеннар яшьләрнең иң яраткан урыны булып саналган. Сез дә бит бабай белән кичке уенда танышкансыз. Менә бит минем матурларым, онытмагансыз, барысын да хәтерлисез. Фестивальнең нигезләмәсе буенча кичке уенга районның һәр авылы үз ягына хас булган җыр биюләрне, уен йолаларына алып килергә тиеш. Без авылларда йөрибез, шулай ук үзебезнең эшли торган авылда да менә төрле җырларны аллылардан җыябыз инде. Менә алар яшь чакта нинди җырлар җырлаган, шул җырларны өйрәнергә тырышабыз. Менә монда бөтен төрле милләт халык безнең районда яши бит инде, татарлар, руслар, чувашлар, керәшеннәр, алар менә барысы бергә җыелып, дус тату булып менә уеннар үткәрәбез. Бергәләп күңел ачабыз, җырлыйбыз, биебез. Шулай авылларда борынгы җырларны, йола уеннарын һәм бәйет мөнәҗәтләрне җыеп, гырыф-гадәтләрне зур сәхнәгә чыгару бу зур мактауга лаеклы эш. Гырыф-гадәтләр үтәлгәндә генә милләт тә саклана, тел дә саклана. Без кайбер вакытта ялгышабыз. Гырыф-гадәтләр вак нәрсә дип. Гырыф-гадәт йолау безнең яшәешебез. Шул яшәсә милләтебез яши, тел яши, киемнәр дә керә, барысы да керә. Кичке уенда халыкка җыр бию, уеннар гына түгел, халкыбызның борынгы музыка уен коралларын да күрсәттеләр. Йошкар-Ола шәһәреннән килгән Гәрәй Мәхзумҗанов берничә ел элек татарның онтылып торган гөслә дигән уен коралын эшли башлаган. Бер гөсләне ярты ел ясыйм ди. Мин ясаган гөсләләрдә бик күп музыкантлар уйный, арчада уйныйлар, сабада уйныйлар, балташта уйныйлар. Да, менә әле генә Америкадан бер коллекционер табып, ул миңа язган, мин бик кызыксынам, татар гөсләсе белән миңа да ясап бирмәссезме дип шундый. Бу бәйрәмдә башлыча халык җырлары һәм биюләре башкарыла. Аларның байтагын заманча эшкәртеп башкару да яшьләргә аеруча ошый. Сабан туйсыман мондый кызыклы бәйрәмнәргә халык та яратып йөри. Кем белән генә сөйләшсәң дә кичке уенны көтеп алабыз диләр. Бу бәйрәмне ел сайын көтеп калабыз. Балаларыбыз кайда, шуны яратабыз. Менә табигаты да бик матур бит Кайбыш районының. Бу бәйрәмгә бик күп тирә-юньдә кешеләр дә килә. Күрше районнарыбыз килә. Дусларыбыз, туганнарыбыз, аныкларыбыз өчен зур сабан туй. Көндез башланган фестиваль кичен кояш байганда яшьләр өчен бию һәм кызыклы уеннар белән тәмамланды. Кайбыш районыннан Рамис Сафин, Татарлар.